Равил Насибетдинов. Хөрмәтле Актаныш районы башкарма комитетының социаль мәсьәләләр буенча урынбасары, хөрмәтле ярышларның баш судьясы, Актаныш муниципаль районы башлыгы призына 2003 елдан туган һәм аннан да кечерәк егетләр арасында ярышта катнашучылар парады әзер. Парадны судья Вәлиев әзерләде. Парад вольно. Район башлыгы призына безнең инде балалар арасында көрәш ярышлары узып килә. Бу инде безнең системага салынган, ул инде безнең һәр ел саен язгы каникуллар вакытында планлаштырыла. Барыгызны да район башлыгы кубогына, аның призына багышланган ярышларда Ярышлар белән, бүгенге ярыш белән сәламлим район башлыгы исеменнән. Һәм инде Игорь Наупович безнең инде ачылу тантанасында катнаша алмый, ул инде үзе катнашачак иртәгә, Алла бирса, ябылу тантанасында. Шуның өчен рөхсәт итегез, Актаныш муниципаль район башлыгы Игорь Науп улы Фаттахов исеменнән барыгызны да шушы көрәшләрдә сәламләргә. Шуны әйтәсе килә, бик зур рәхмәт. Безнең инде миллилекнең көзгесе дип әйтергә кирәк, безнең инде көрәш ярышларын. Һәм инде менә шушы бәләкәй генә менә кечкенәдән без балаларга шушы үзлекләрне бирергә тиешбез. Һәм инде мәктәпләрдә шулай ук инде безнең спорт мәктәбе нигезендә безнең инде бик күп авылларда филиаллар да эшләп килә бит. Һәм менә шундый район күләмендә ярышлар оештырганда без 100 процент бу ярышлардан файдаланырга тиешбез. Һәм инде үзебезнең балаларда ныклы рухи тәрбия һәм инде сәламәт яшәү рәвешен кече яшьтән үк пропагандаларга тиешбез. Бу безнең бурыч та булып тора. Һәм иң сөенече, Аллага шөкер, Менә монда да басып торалар безнең чемпион егетләребез. Һәр елны безнең конвейер кебек Татарстан чемпионнары көрәш буенча, Россия чемпионнары, хәтта безнең соңгы елларда көрәш буенча дөнья чемпионнары да безнең Актаныш районы егетләре. Аның тренерлары шулай ук биредә басып тора. Ул инде аларның сезнең белән эшләгән хезмәтләренең нәтиҗәләре дип әйтергә кирәк. Республика беренчелекләре өч яшь категориясендә һәм республикада безнең чемпион калган ике егетебез шулай ук безнең Россия беренчелегендә катнашты. Һәм бүгенгесе ачылу тантанасында аларны билгеләп үтәсебез килгән иде. Һәм инде аларны бирегә чакырып, үзебезнең районның Әз генә булса да бүләген тапшырып киттек һәм инде ул батыр егетләрне сезгә күрсәтәсебез килгән иде. 70 килограммга кадәр үлчәү авырлыгында Заһид Шәйхәйдәров, 65, Гафурдина. Россия чемпионы, Марат Балыгов. Татар Сырсы авылында бүгенге көндә 11 класста истәлеккә фото 2003 ел, 2004 еллар арасында һәм инде безнең Илназ Шәмсиев, шулай ук безнең көмеш призер Рәхим Илназ тренеры Сабри Әнис, беренче тренеры, бүгенге көндә Казан шәһәрендә энергетика техникумында белем ала. Былтыр безнең Россия чемпионнары өчәү иде. Берсе анда безнең Илнар Шәмсиев иде, икенчесе Фатхуллин Айнур иде, ул да бүген монда, һәм өченчесе аның Басыйров Искәндәр иде. Инде хәзер ачылыр алдыннан ярышларны үткәрергә дигән тавышка килә. Ярышларның баш судьясы безнең республика категорияле судья Әнвәров Илфир Илфат улы, ярышларның баш секретаре, республика категорияле судья Әхтәмов Мәкъсүт Мәгъфүрҗан улы. Ярышлар безнең ике көн барачак. Ике җиңелүдән соң төшеп калу системасы буенча, после двух поражений, бер тапкыр җиңелдем дә, кайтып киттем дип йөрмәгез, әле көрәшергә алга таба мөмкинлек булачак. Инде хәзер тантаналы ачу өчен парад Россия Федерациясе һәм Татарстан Республикасы флагларына равняйсь, смирно! Татарстан Республикасының беренче Президенты Кубогы ярышларына республика күләмле ярышлар булачак. Әлеге ярышлар сайлап алу туры булып тора. Шушында җиңгән һәм призда калган безнең егетләребез район данын яклап әлеге ярышларда чыгыш ясаячаклар, Алла бирсә. Ул көнне дә көрәш карарга чакырып калам.